Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары студияда Идел Кыямов. Казан яңа спорт башкаласы статусын раслый. Бездә бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләре уеннар башланды. Мондый ярышлар беренче тапкыр уза. Республика башкаласында моның өчен барысы да бар турнирларда 9 илдән 1000-нән артык спортчы катнаша. Объектлар арасында Урам экстрим паркы, гимнастик үзәге һәм башкалар. Барлык ярышларга керү бәясе универсаль 300 сум. 2002 елда ана капиталы беренче балага 503 мең, икенче балага 665 мең сум була. Бу хакта Россиянең хезмәт министрлыгыннан хәбәр иттеләр. Россия пенсия фонды бюджеты проектында ана капиталын индексацияләү каралган. Әгәр беренче балага ана капиталы бирелсә, икенче балага өстәмә 161 мең 772 сум түләнә. Тиздән бөтен дөнья татарча диктант чарасы үткәрелә. Тулырак мәгълүмат Искәндәр Гыймалдинов репортажында. Башка еллардан аермалы буларак, быел катнашчыларга диктант язу өчен 3 көн бирелә. Безнең институтыбыз инде 5 елдан артык катнашып килә. Без текстларны сайлаганда катнашабыз, акцияны уздырганда катнашабыз, чөнки безнең институтыбызда төп мәйданчыкларның берсе урнашкан. Диктант Россия регионнарында, чит илләрдә һәм Татарстан районнарында иҗтимагый берлекләр оештырган мәйданчыкларда язырга мөмкин була. Чарада яшенә, белеменә, диненә, һөнәренә, гаилә хәленә һәм кызыксынуларына бәйле булмастан теләге булганнарның барысы да катнаша ала. Безнең институтыбызда быел ул 10 сентябрьдә булачак. Ул чара дип әйтгәндә һәм һәр вакыт без шундый шатланып оештырабыз бу чараларны, катнашабыз, анда кешеләр килгән кешеләр белән бергә аралашабыз дип әйтгәндә һәм тагын бер эш безнең бу чарада, бу акциядә ул текстлар сайлау. Быел да без 10-15 текст сайладык. Шул текстлар арасыннан 3-не сайлап алдылар. Ул Россия Федерациясе регионнары өчен, Татарстан һәм Башкортстан өчен һәм чит илләр өчен. Искәндәр Гыймалдинов, Ира Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Кайчандыр туган авылларын ташлап киткән кешеләрдән авыллар бетә дип моңзар ишетүләр яшайды. Шул ук вакытта читтә яшәсәләр дә, авылларның киләчәге өчен борчылып, хәлдән килгәнчә ярдәм итүчеләр дә байтак. Ил күләм республика программалары үзара салым акчасына башкарыла торган эшләргә шушы ярдәм дә өстәлгәч, авылларның яңарышына өмет арта. Табигатьнең гүзәл җирендә, бар ягында урманчылыга булган 30 авылның 3 гасырлык тарихы бар. Узган гасырның 60-80 елларында шаулап гөрләп торган җирле колхозның зур маллар, куян, тавык фермаларына, яшелчә, алмагач бакчаларына кадәр булган. 70 елларда Чаллыда, Түбән Камада башланган гигант төзелешләр яшьләрне, хәтта өлкәнрәк кешеләрне дә үзләренә тарткан. Еллар узу белән авылда йортлар, кешеләр кимесә дә тормыш тукталмый. Дәүләт программалары безнең авыл җирләрендә дә эшләп килә. Белгәнегезчә, бөтен республика буенча барлыгы 50-дән артык дәүләт программасы эшли. Менә 2013 елдан бирле минем эшләү дәверендә 13 елда авыл җирлегендә 30 мең авылда чиста су программасы буенча 10 километрдан артык водопроводный линиялар алыштырылды. 14 елда 30 мең мәдәният йорты капиталь ремонтларды республика программасы буенча 15 елда 30 мең белән Кызылчын арасында 7 километр юл салынды шибен кичне вариант белән. 16 елда 30 мең авылында яңа сип кабельләр белән яңа магыналар алыштырылды. Һәм менә бүгенге көндә безнең кичкенә генә авыл Кызылчын авылында дәүләт программасы буенча, чиста су программасы буенча 3 километр яңа су линиясе тартылды. Күпер буенда урнашкан чәчәкле алан авылдашларның да, кунакларның да яраткан ял итү урыны. Аны бергәләшеп төзекләндереп торалар. Зиратларны да бергәләп чистарталар. Өмә ясап, урамнарга таш җәйгәннәр, читтә яшәүче якташлар да булыша. Авылыбызда безнең инде һәрбер авылларда булган шикелле безнең авылыбызда да теге предпринимательләр, эшмәкәрләр бар. Менә әле былтыр гына шул авыл яшьләре сораганнары миллиард тел алып бирергә. Без үзебезнең эшмәкәрләргә мөрәҗәгать иткәннән соң алар булыштылар. Менә исемнәр белән әйтеп, Мутыгуллин Рәсих һәм Ялфия
ирле хатыны шулай ук Вальнев Исмагил абзый эшмәкәр һәм Мухаммедов Илгиз Казанда алар үзләренең суммаларын биреп, менә шул авылыбызның яшьләренә миллиард стерлинг алып бирделәр. Авыл үзәгеннән зур трассага тоташкан 5 чакрым озынлыктагы асфальт юл шактый таушалган, чокырлар барырга килгән. Якын арада юлга яңа асфальт җәю дәүләт программасына кергән. Авылда кешеләр кимсә дә, ул үз эшенә бикләнеп калмас, киләчәге өметле булыр дигән ышаныч бар. Фанис Мөхәммәтов, Ирек Хәмидуллин, Илсур Вәлиуллин, Татарстан яңалыклары, Ширмешән районы. Ә хәзер эфирда матбугат күзәтүе, аның белән сезне журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. Татар матбугатының ниләр турында язуын күзәтүебезне дәвам итәбез. Владивосток каласында уздырылган ачык дәрес барышында Россия президенты Путинның хатасын төзәткән укучы Никанор Толстых бер мәлдә батырга үрелде. Президентның ерак тарихтагы Төньяк сугышын 7 еллык башка орыш белән бутауы бер дә гаҗәп түгел. Ул да кеше бит, кайсыбыз ялгышмый. Ә менә шул хатаны төзәтергә җөрьәт иткән Никанор укыган мәктәп директорының куркуга төшеп үз укучысын оятсызлыкта гаепләве, монысы инде гаҗәп. Мондый педагоглар мәктәптән ераграк торса хәерлерәк булыр иде дигән нәтиҗә чыгарды күпчелек матбугат басмалары. Монысы бездән ераграк булгангадыр Шәһри Казан газетасы беренче битенә бәрәңге уңышы турындагы язманы чыгарга булган. Аннан аңлашылганча, җир алмасы уңган һәм уңмаган төбәкләрдә булган икән. Ләкин бакчаның бер генә өлешендә бәрәңге игәргә ияләнеп килүче авыл кешеләрен бу проблемада әллә ни борчымаганлыгын аңлыйсың. Ә менә авыл җирендә күпләп уңыш үстерергә тырышып йөрүче фермерларның грант акчаларының гадел бүленмәве борчы икән. Шул грантларны бүлүче министрлыкта исә алай уйламыйлар. Грант алуны да җәеп белергә кирәк икән. Монда халык сүгенми, чүпне җиргә ташламый, түтәлләрдән чәчәк өзми, һәйкәлләрне җимерми. Балалар китапханә, музейларга йөри. Әкият диргә ашыкмыйк. Булар барысы да Мөслим районындагы хәлләр. Баксаң, районда әхлак кодексы кабул иткәннәр икән. Ватан Татарстан газетасы журналисты Мөслим районындагы уңай үзгәрешләрне үз күзе белән күреп, моның сәбәпләрен дә ачыклап кайткан. Ә башка район башлыклары нишләп үз кодексларын кабул итми икән дип уйлап куясың, әлеге язманы укып чыкканнан соң. Бөтен җирдә дә тәртип булу Мөслимгә генә кирәкме икәнни? Ватан Татарстан газетасында күзгә ташланган тагын бер язма Исәнмесез фильмының төп герое Тимерланны уйнаган шаллы драма артисты Инсаф Фәхретдинов белән татар киносы һәм татар тормыш турында ачылып сөйләшү. Менә шул әңгәмәдән бер изек. Гаиләдә таркаулык, үз теленнән, милләтеңнән оялу, үзең өчен генә яшәү, тамак ягына кайгырту татарга гына түгел, бөтен милләтләргә дә хас. Әмма безгә үзебезнеке кадерле, үзебезнекеләрне уятасы иде. Дөньяда гел тәти генә булып булмый, дөньялай гына була алмый. Халык артистының фикерләре күпләребезне сискәнергә мәҗбүр иткәндер дип уйларга кирәк. Дөньядан гыйбрәтләр алып, үкенмәслек итеп яшәргә язсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.